башка беркемдә. Минең карашында, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Ялкын хыза, яна минең яшерәгем. Һин минеке бүген, тик минеке генә, кәрәкмәй башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Һин минеке бүген, тик минеке генә, кәрәкмәй башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Бер кәрәк түгел икән һүзе серләшкәндә, мөхәббәтле күзләр иң мөһиме, мәңге һүрелмәһен саф хисләр. Һин минеке бүген, тик минеке генә, кәрәкмәй башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Һин минеке бүген, тик минеке генә, кәрәкмәй башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле айлы төндә. Һин минеке бүген, тик минеке генә, кәрәкмәй башка беркемдә. Минең карашымда, һинеке миндә, без бәхетле